Көңілді ерте программасы эфирда һәм инде алдан безнең аралашу вакыты керер турыдан туры шалтыратырсыз 548921. Билгеле, сәяхәтне күпләр ярата. Чит илләргә чыгабыз, йөрибез. Менә чит илгә килеп төшкән безнең кешене әллә никадәр көтелмәгән хәлләр сагалый. Моны беләбез микән? Бу бигрәк тә аралашу культурасын әлбәттә кагыла. Бер гөнаһсыз хәрәкәт тә сезнең өчен бик зур күңелсезлек белән тамамланырга мөмкин. Сәламләшүдән башлыйк әле. Латин Америкасында, гарәп илләрендә һәм Европаның көньягында халык күрешкән вакытта озак һәм инде чап-чап итеп үбешү ягын карый. Әмма фарсы култыгына барып чыксагыз, икенче җенес вәкиле белән бүрек үбешә күрмәгез. Бу гарәпләр өчен иң әшәке күренешләрнең берсе. Ирләр ирләрне, хатын-кызны гына үбә ала. Япониядә, Корея һәм Таиландта күрешкән чагында кул кысарга ашыкмагыз. Кабатлыйм, Япония, Корея һәм Таиландта күрешкән чагында кул кысарга ашыкмагыз. Ничек күрешергә сыланда? Сорау бу сезгә булачак. Япония, Корея һәм Таиландта ничек күрешергә? Димәк, кул кысарга ярамый, ничек күрешәләр әлеге илдә Япония, Корея һәм Таиландта? Сорау бирелде, уйлый торабыз. Киттек алга таба. Японнар һәм Кытайларда киң итеп елмаю, гарәпләрдә әңгәмәдәшнең күзенә карау гадәте бар. Итальяннарда һәм латиносларда иң көчле мәсхәрә бу төртмә һәм шәнти бармакны тырпайту. Америкалылар өчен искә тырпайткан орта бармак, испаннар өчен тиенгә җыелган бармаклар, селкеткәләү саготлар өчен аякны аякка атландырып кую бу инде шулай ук төртмә дип атала һәм бик тә ачуны китерә аларны. Америкаларның атаклы окей хәрәкәте бу бармаклардан ясалган түгәрәк. Төрле илләрдә төрле мәгънәгә ия икән. Мисырда ул янау, Япониядә акча түләүне сорау, Бразилия һәм Грециядә мәхәббәт белән шөгыльләнергә тәкъдим ясау икән. Сорау бирелде, дуслар. Япония, Корея һәм Таиландта гомумән ничек күрешергә, күрешү ничек башкарылаганда? Димәк, кул кысарга ярамый булды. Ничек күрешәбез соң? Япония, Корея һәм Таиланд әлеге илдә. Шалтыратыгыз 548921. Шалтыратучы бар. Танышабыз, тыңлыйбыз. Алло, кем булабыз? Ассаламу алейкум, кызым. Алейкум ассалам. Булсын инде көне-төне сезне тыңлаучы. Без Япон инде милешкә дистәсеннән. Менә минемчә, беләсең алар ничек исәнләш. Алар уң кулларын йөрәк ягына куялар да. Менә, әйме? Уң кулларын күтәреп йөрәк ягына. Елмаеп кына матур иттереп башларын ияләр. Менә шул минемчә аларның исәнләшүе. Рәхмәт. Рәхмәт Вазиапа, фикергезне ишеттек һәм инде хәзер көтәбез башка радио тыңлаучыларыбызны. Алар инде чагыштырып куярбыз. Бездәге җавап белән әлегә әйдә димим, юкта димим. Димәк, сезнең җавапларны тыңлыйбыз һәм ахырдан инде нәтиҗә ясарбыз. Шалтыратучы бар, тыңлыйбыз. Сез кара каршы баш киемнәрен салып түгел микән? Димәк, кара каршы Баш киемнәрен салып. Баш киеме булмаса? Ансын. Ул вакытта нишлибез? Бар күрешергә кирәк, шулай бит. Яхшы, уйлыйбыз. Җаваплар кабул ителә, ахырдан инде нәтиҗә ясарбыз. Шалтыратучы бар, тыңлыйбыз. Тыңлыйбыз, исәнмесез? Ике кулны туксана куеп кара каршы башларын ияләр. Менә әлегә безгә шалтыраткан радио тыңлаучыбызның җавабын сез хуплыйсыз, име? Яхшы, аңладык. Мин әлегә бер якка да авышмыйм, димәк, бары сезне тыңлыйм һәм ахырдан инде нәтиҗә ясарбыз. 8 сәгать 21 минут. Чит илдә, бу инде Япония, Корея һәм Таиландта. Кул кысышырга ярамый, менә ничек исәнләшергә? Тыңлыйбыз. Шалтыратучы бар иде. Җавап бирсә. Алло. Юк. Озак көттермибез. Шалтыратсагыз, шунда ук безгә хәбәр бирегез, җавап бирегез. Япония, Корея, Таиланд әлеге 3 илдә бер төрле. Ничек күрешәләр? Нинди юл белән күрешәләр? Кул кысышмыйбыз дидек. Алло. Тыңлыйбыз. Япониядә күрешү, ана беренче каршы кайттымы? Шулай күрешәләр. Башыеп, бер кулны күкәяккә куеп, башыеп күрешәләр.
Рәхмәт сезгә. Рәхмәт җавабыгызны ишеттек. Рәхмәт сезгә. Демәк, әлегә без җавапларны тыңлыйбыз. Кабатлыйм, әлегә җаваплар тыңланыла. Тыңлыйбыз. Ике кулларын бергә кушып, башларын ияләр. Ике кулларын бергә кушалар һәм башларын ия. Куеп, ике кулларын кушып, башларын ияләр. Рәхмәт. Рәхмәт. Җаваплар тыңлыйбыз. Шалтыратыгыз 548921. Менә индуслар һәм болгарларда бездәге юк дигәнне белдерүче баш хәрәкәте аларда әйе дигәнне аңлата икән. Шулай ук буталмагыз. Тыңлыйбыз. Күңел радиосымы? Күңел сезнең җавабны. Ишәнмесез? Тыңлыйк сезнең җавапны. Ничек әйтәм, без Токиода булдык, бер ай. Әйе. Менә шунда инде Күрдегез. Әллә кемнең тавышы ишелә. Җавалы радионы. Радионы җавалы. Үземнең тавышым үземә ишелә. Шулай, тавышны кысарга кирәк. Әйе, үзегезнең тавыш үзегезне бутаячак. Безнең абзыйларның кырыенда гына кибеткә кердек. Бар, тыңлыйбыз. Шалтыратучан инде нәтиҗә ясарбыз. Кабул ителә, ахырда җаваплар куйбыз, уйлыйбыз. Яхшы уйлый. Башы яптымы? Шулай күрсә, беренче каршы кайт күрсү. Ана яза Япония. Тыңлыйбыз. Кул кысышмыйбыз дидек. Алло, нинди юл белән күрешәләр? Ничек күрешәләр? Ничек юлда бер төрле? Таиланд белән әлеге 3 ил: Япония, Корея, Үзегез татарча сөйлә, татарча әйтегез ди. Без керәбез дә исәнмесез дигән булабыз инде. Нәрсәдер әйтергә кирәк бит кергәч. Һәрбер кибеттә шундый әйтеп бетергесез янмаю. Нидә, гомумән Япония турында сөйләсәм, сөйләп бетерә торган түгел. Димәк, сез бер ай яшәдегез анда. Бер ай кунакта булдык. Безнең абзыйыбыз революция вакытында чыгып киткән дә, вакытлар үткәч, ул безне эзләп тапкан. Вакытында хат язса да, ул хатларны әтки куркып алмаган Сталин заманында. Безнең бер туганыбыз барып чыккан, ни белән, экскурсияның җитәкчесе булып, политика белән ниләр алып барган инде. Ул шуннан Тегеләрдән ширләймен бүген чыкмаймын әле дип, абзыйларның адресын алып, аларга шалтыраткан. Абзый әйткән, Салиса булган инде трубканы. Әгәр русча эндәшәләр икән, сөйләшмә дип әйткән инде абзый. Юк, ул да русча сөйләшмәй, татарча сөйләшә. Нишләп русча булса нигә алай? Аларның русларга карата, вражда сөйләп бетерерлек түгел. Безнең дә гаебез юк. Сөйләсәң бу бик күп инде. Димәк, менә тагы бер кагыйдә, әгәр дә Япония, Токиога барып эләксәгез, димәк, татарча сөйләшергә тырышыгыз, русча түгел. Бу бер кагыйдә. Бик кирәк сүзләрне японча әйтте. Сез үзебез генә чыгып китәбез. Онда халык бер төрле. Без аерылып торабыз. Мин әле үзем кара, ирем грузиннарга охшаган кебегрәк. Аерылып торабыз. Сезне бәлки сорарлар берәр ничек теге жогалып калмагыз дип инде. Теге рәхмәт, исәнмесез дигән. Ничегрәк онда сүзләр? Әйтегез әле, истә калган булса, нинди сүзләр мәсәлән? Истә калдымы? Ринат, нинди сүз истә калды әле безнең? Кичәкне ниткән кичә. Менә шулай, димәк, яшь әйтелмәгәч хәзер инде онытыла бара. Практика диләр, практика кирәк бу очрактаймы? Яхшы, исемегез кем булды апа сезнең? Гөлсия апа. Гөлсия апа. Димәк, сез кайчан бардыгыз, быелмы? Без юк. Без бардык, безгә 50 яшь иде 89 елда. Күптән икән инде. Берничә тапкыр, күп тапкырлар кайтты. Ул иң беренче килү Бакуга дини конференцияга килеп, шуннан Горбачев властька килгәч, менә шуннан ябышты инде. Мәскәү рөхсәт итте, Казан рөхсәт итмәде. Казан үзенең пычрагыннан куркады. Мәскәү рөхсәт итте ди, абзыебызны Тәлгат, кемәле? Тәлгат хәзрәт алып килеп керде монда. Тагы кайчан җыйнасыз, ничек элемтә бармы, хәзердә менә сөйләшеп торасыз? Абзыебыз үлеп китте. 3 ел бик чакырды. Ну, анда кыен 9 сәгать самолетта очтык. Бик авыр булды. Мин еле исән калдым үзем. Балалар белән ничек аралашасыз? Аларның балалары белән, туганнарында? Аларның балалары юк, но туганнар бар. Хотя без эти гаиләнең Рафаэль Адутов аралашалар, бик сагындык, бик күрәсебез килә дигән хәлләрен алдык. Сәлисә апаның исәнлеген белеп торабыз, сөйләшәбез телефоннан. Күп инде монда сөйләсәңнәр. Бу бик зур безнең тормышта тарих табылды.
бик кызыклы күренеш тә булды безнең гомеребезгә дөньяга чыга да алмас идек. Япония сөйләп бетерә торганда түгел, бөтен дөнья елмая. Ой, бер сөйләсем килә. Дөнья елмая, димәк, япон халкы менә шулай елмаеп, кояш кебек елмаеп торалар шулай бит. Аэропортка төшү белән әйтерсең дә безнең аэропорттагы кызлар, алар инде официаль киемдә, аларның елмаю йөзләрендә. Менә бу Гөлсәйер апа, бу гадәт, бу японнар һәм кытайлардагы елмаю, алар киң итеп елмаялар, аларда ул гадәт сиңгән нәселдән нәселгә килә. Менә бу бара хәзердә, бүгенге көндә дә дәвам итә, чөнки бу шушы милләт халкына гына хас әйбер. Аларда менә шундый гадәт бар. Билгеле, татар халкы да ачык, әмма монда инде башка елмаю, шулай бит. Менә алдан безнең машина узып китә хәзер. Ой, без туктап калабыз. Хәзер алда машина тора, ул да узмый, мин дә узмыймын. Һәм мин аның йөзенә караганым, елмайган, сезгә юл бирә. Күлмәк кара костюмда, галстукта, аппак перчаткада, елмаеп миңа карап тора. Чыгып киттем инде, шу кадәр елмайган кеше. Билгеле. Менә кайчан инде барганыгызга әле һаман да истә, шулай бит, барсы да истә. Гомергә күп баксай гомер биксә, онтырлык түгел ул. Онтырлык түгел. Тұрып исләремнән чыгарам. Тұрып абзыйыма рәхмәт укыймын. Ул безне шул кадәр чакырды. Мин үзем лично бик нык курыктым. Просто курыктым, самолетта зак үсәсе, диңгезләр өстеннән очасы. Ой, бу бик ни булды инде безнең өчен. Әле кем белә, гомер булса, җай булса, бәлкем тагын барып кайтырсыз, кем белә, шулай бит. Менә шушы ул ширләп киткән, ул вот именно мине нык чакырды, ул мине ни өчен бик яратты, шын татарча сөйләшә белгәнем өчен. Монда кайтты, безнең бит ара-тирә урыс сүзен кыстырып сөйләшәләр. Алар шунда 6 ай булган абзыйга чыгып киткәндә. Аңар инде хәзер 60 ничә яшәем монда килгәндә. Менә мин сезне тыңлап торам да ди. Мин сөйләгәндә хәзер ди японча сөйләйм ди, ярты сүзне яртысын ничек аңларсыз микән ди. Нишләп булай? Монда күп инде сөйләсәң менә шулай. Мин шын татар баласы, мин аңлап алдым абзыйның төп ниен. Шын татар булганым өчен, шын татарча сөйләшкәнем өчен бик хөрмәт итеп. Безнең ниләр әгерде яклар дигәндә кунакчыл да халык, Аллага шөкер, ул безне бик яратты, и бик нык чакырды. Сез безгә дөньяны күрсәттегез, бүтән туганнарны күрсәттегез. Без дә сезгә сезне күрсәтәбез дип, үләм Японга барганда үләр дип әйтерләр дип әнкәйгә менә шулай дип сулылашып чыгып киттем арага. Яхшы. Безне самолетның койрыгына утырттылар, койрык төшәдә үләдер. Тагы да бар. Аннан соң стюардессаны чакырдык та, кнопкага басып, ул безне летчикларның ортына мине беренче класска утыртты. Беренче класста миллионерлар гына оча, 2 класста япон балалары оча. Алар видимо Россиягә нәрсәгәдер йөриләр. Бөтенесенең кулында пакетлар. Хәзер мин летчикларга карап, тәрәзәләрне ачып җибәрделәр, алларыма яптылар. Менә шунда бер үзем бардым беренче класста. Тыңлап торам, төшмәй инде алда, артта койрык төшәм, минем бит андый опыт юк, ул кадәр еракларга чыккан. Менә шулай. Рәхмәт Гөлсәйер апа, инде бик кызыклы әңгәмә килеп чыкты. Шулай дөрес. Сәламнарыгызны юллый аласыз, һәм инде нинди җыр ишетәсегез килә, бик теләп сезгә, әлбәттә. Бик теләп җыр куярбыз. Иншалла, сәлам әйтә торган кешем юк. Юк. Чөнки энем бар, сеңлем бар. Аларның эшләре моннарыннан ашкан. Җайлары юк. Удмуртиядан. Минем монда дусларым, яшьлегем калды. Бүтән дусларым калды, бүтән дөньябыз калды. Мин үз җиремдә яшәргә тиеш. Мин бик нык җырларга гашык кеше. Үзем мен җырчы түгел. Мин күңел радиосы минем бәхетемнән, яшьлегем сугышка туры килсә, картлыгым менә шушында китереп утырды. Аллаһ Тәгаләнең язмышыдыр бу. Мин шул кадәр канәгать күңелдән, күңел булмаса нишләгән булырым мин хәзер? Шуларны күңел радиосына бер сөйләсем килә, и минем эфирга бер вакытта да чыкканым да юк. Мин сезне шул кадәр тыңлаймын, шул кадәр яратам. Шул кадәр сезгә ярсы үземнең шушы ниләрне сөйләсем килә. Һәрбер сулышыгызны тыңлаймын. Димәк, тагы шалтыратырсыз әле. Нинди җыр, менә кайсы җырчының? Эльмира Накимованың. Менә ни бар? Рада җырлатмыйлар. Ленар җырлатадыр. Ленарның Рада кирәгәйме? Ленар сузып гармунда уйнай.
Ул шундый иттереп уйнай үзебезчә, без бит гармун заманында яшәдек. Ул уйнай, минем әткәй белән кикриема кайтып утыралар. Ул уйнап туйганчы мин рәхәтләнеп җырлаймын. Гөлия, менә сиңа да әйтәсе сүзем бар икән, кызым. Син дә менә именно син гармунда уйнаттың беренче тапкыр әле соңгы көннәрне генә. Безнең күңел радиосында гармунда уйнау юк. Гармон күбрәк булсын дисез әйме? Яхшы, без моны истә калдырабыз. Чөнки күңел радиосын без тыңлайбыз, безнең буын тыңлай. Без үстек гармун белән. Яхшы. Менә Раданың ике җыры бар, Яна йөрәк һәм Гөлләрем синекедә. Мин Раданың бер генә җырын тыңладым, Ленардан. Мин аны Кайсысы иде? Элемтә вакытында да сорадым, ул вакытта ул аны исенә ала алмады. Раданы бөтенләй җырлатмайлар. Исән түгел микән ни бу дип йөрим инде. Яна йөрәк Гөлләрем синекедә кайсын куйыксың? Ничек булса да ярый. Яхшы, Гөлләрем синекедә җырын тыңлап карыйбыз, аннары икенчесенә дә күчеп алырбыз бераздан. Яхшы, Гөлсәйр апа, сау булашабыз. Имин көннәр тагы шалтыратырсыз дип үмитләнәбез. Рәхмәт. Гомерегезгә рәхәт күрегез. Шундый зур сабырлык сорый торган эштә эшләйсез. Әйтер сүзләрем бик күп. Рәхмәт сезгә. Инде яраткан җырыгызны, яраткан җырчыгызны тыңлагыз, Рада башкарыр. Чыннан да, менә әлеге радио тыңлаучыбыз Гөлсәйр апа инде безгә шалтыратып әйтте. Япония турында, моннан соң Япониягә барып үзе күргәч инде әңгәмәне дәвам итүне кирәк тапмыйм, чөнки җавап монда тулы. Чыннан да, кулны куялар күкрәк кырына һәм инде бош ияләр. Бу Япония, Корея һәм Таиландта күрешкәндә бош иешү бу артыграк кул кысуга караганда. Никадәр ныграк башыңны иесең икән, шул кадәр яхшырак. Без инде кинолардан күрәбез, димәк, япон халкын анда инде бош идәнгә хәтта иелә. Менә никадәр ныграк иелә, бу шул кадәр яхшы. Һәм инде Япониядә шулай ук менә гадәт киң итеп елмаю. Яхшы, күчтек җырга Гөлләрем синекедә Раданы тыңлаячакбыз.